Hayırlı kеш исәнмесез. Пәнҗешәмбе яңалыклары белән турыдан-тур эфирда Татарстан хәбәрләре. Студиядә Гөлназ Гыниятова эшли, чыгарылышның төп темалары. Қорлы яңгыр тәрәзәгә генә сыланмый. Бик тә куркыныч. Менә минем шикелле таяклы кешеләргә, баш әйләнгән кешеләргә бөтенләй чыкмаса да була идән. Татарстанда кичәге бозлы яңгыр нәтиҗәләре Рания Абдрахманова материалында. Барлык махсус хезмәтләр Татарстанның суд приставлары бинасына җыелды. Бирдә зур өйрәнүләр үтә. Минем башым әйләнеп китте дә инде. Шунда кабинетта торып калдым. Калган хезмәткәрләр алар киттеләр. Өйрәнүләр барышын Илдар Сафиуллин да күреп кайтты. Валдай клубы экспертлары Казанга җыелды. Милли бердәмлеккә ирешү юллары кем нәрсә тәкъдим итә? Фикерләрне Гөлназ Сайфетдинова тыңлады. Алар футбол уйнарга тели, ләкин моның өчен мәйданчык юк. Менә хәзер ябып куйдылар. Керә дә алмыйбыз. Магнит карта аша гына кереп була. Футболда уйный алмыйбыз инде хәзер. Бу очракта нишләргә, яшьләр спорт белән кайда шөгыльләнергә тиеш? Рүзәл Шарипов ачыклады. Татарстанның Буа белән Чүпрәле районнарындагы 9 авыл халкы бүген көнне утсыз үткәрде. 700-дән артык кеше шунда кыенлык кичерә. Әлеге районнарда бозлану сәбәпле электр чыбыклары өзелгән иде. Аларны ялгау өчен Шелтәр компаниясе хезмәткәрләренә бер тәүлек вакыт кирәк булды. Кичке 6-га йортларга ут килә. Зыян күрүче районнар арасында тәтеш тә бар. Авылларга ут бирү өчен тәүлек дәвамында Шелтәр компаниясының 26 бригадасы 100 кеше эшли. 37 махсус техника җәлеп ителә. Әлеге кадрлардан күренгәнчә бозлы яңгыр республиканың бөлешендә бик көчле була. Менә бу агачлар әкияттәгедәй бузга әйләнгән. Восстановлено более 100 опор. Сейчас работа завершается, осложняется в темное время суток тем, что уже холодает. Опять начинают выходить осадки. Вчера был мокрый дождь. Ребята имеют все запасные комплекты спецодежды. Приходится переодеваться в момент работы. Очень осложняется. Килеп туган мәсьәләләрне хәл итү өчен Шелтәр компаниясендә оператив штаб оештырганнар тәүлек дәвамында эшләүче хезмәткәрләр өчен кайнар ризык белән тәэмин ителде. Татарстан халкы өчен кичәге бозлы яңгыр чыннан да зур сынауга әйләнде. Казанда трамвайлар йөри торган линияләрдә дә электр чыбыклары өзелде. Сәбәбе үткәргечләрнең бозлануы. Бригадалары соңгы тәүлектә 21 тапкыр авария булган урыннарга чыккан. Абдулла Тукай һәм Париж коммунасы урамнары чатында 2 сәгать дәвамында 30 трамвай җыелып тора. Узган тәүлектә Казанда 206 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. 4-сендә зыян күрүчеләр бар. Бозлауга каршы көрәш чараларын кичә күрә башладылар. Коммуналь хезмәтләре юлларга 100 тоннадан артык реагент һәм 678 тонна ком тоз катнашмасы сипкән. Урамнарны кар һәм боздан чистарту өчен 645 хезмәткәр һәм 280 берәмлек техника җәлеп ителә. В среднем потери по времени составили... 4 маршрутта трамвайны уртача алганда 6 сәгать көтәргә туры килде. Бөҗралы маршрутта 8 сәгать. Пассажирларга җайсыз булды инде, моның өчен гафу үтенәбез. Җипши кар һәм бозлы яңгыр бүген дә яуды. Агач куаклар, электр чыбыклары, машина өсләре, коймалар барысы да боз белән каплана. Юлларда урыны белән кар боткасы, ишек аллары һәм тротуарлар шугалакны хәтерләтә. Мамадыш районында бозның калынлыгы 2 сантиметрга җиткән дип хәбәр итәләр. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгында. Чүпрәле районында көчле томан төшкән. Иртәгә дә кайбер районнарда томан булуы ихтимал. Бераз кар явачак. Төньяктан антициклон якынлашу сәбәпле салкынайта. Төнлә температура -8 градуска кадәр төшәчәк. Бозлы яңгыр травматология пунктларына да эшне арттыра. Мөрәҗәгать итүчеләрнең күбесенең таеп егылып сөякләре сынган. Кышын тубык сөяге, кул учаклары, бот сөякләре диләр. Казан, Яршаллы, Түбән Камадагы вазгыятьне хәбәрчеләребез Рания Абдрахманова һәм Гөлнара Миңнеханова күзәтте. Бик тә куркыныч. Менә минем шикелле таяклы кешеләргә, баш әйләнгән кешеләргә бөтенләй чыкмаса да була идән. Нурсания Әхмәтованың травматология пунктына барышы. Кичәге көн аның өчен зур сынау булган. Ул иеннән дә чыгырга курыккан. 3 ел элек көчле бозлаукта умыртка баганасын быелгы язгы тайгакта иң башын сындырган була. Кичтән үк тундырды бит инде. Бөтенләй менә шундый галәмәт башкача бик начар. Кичә чыкмадыгыз миндә үзегездә? Юк. Әле менә бүген дә машина белән генә китерделәр, монда лечениягә җөрим. Нурсания апа кебек куркып калучылар шактый, айрыша өлкән буын вәкилләре. Әкренләп җөрдек. Без бит ашап җөрмибез, безнең эшебез юк. Безнең ниләр, свободныйлар, пенсионерлар. 39-нчы кварталның балалары, эшләүчеләре, аларга бик зур рәхмәт.
Алар инде кыралар сәгать 4-тән, без намазга торабыз сәгать 4-тә. Ул вакыттан кытыр менә бүген шуны уйлап утырдым. Балакайларым, рәхмәт яусый сезгә дип. Куркыныч идеме йөрергә чыктыгыз урамга? Өйдә утырдым. Бәхеткә аяк кулларын сындыручылар күп түгел. Бызлы яңгыр яуганда урамга чыкмаулары ярдәм иткәнме? Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләренең алдан кисәтүе йыгынты ясаганмы? Безгә эш артмады ди 7нче хастаханәнең табиб-травматологлары. Я думал, что будет много, потому Мин инде мөрәҗәгать итүчеләр күп булыр дип уйлаган идем. Гадәттә бозлы яңгыр яуганда кеше күп килә, әмма тойгак буласын алдан кисәтү сәбәплеме кичә 3 кенә пациент килде. Бүген дә бездә буш диярлек. Өлкәннәргә бу көннәрдә урамга чыкмаска киңәш итәбез. Монысы Исаев урамындагы травматология пункты. Бирегә килүчеләр саны да артмаган. Бызлавыклы булса да кышын сөякләрен сындыручылар җәйгә караганда азрак. Җәен велосипед, самокат һәм роликларда йөрүчеләр безгә күп мөрәҗәгать итә ди табиблар. Бызлавыкта исә күбесенчә кулчугы, умыртка, тубык һәм бут сөякләре сына. Кичәге тайгак юлда да өлкән яшьтәгеләр шундый имгәнүләр алган. Бүген Казанда һава торышы кичәге белән чагыштырганда җылырак. Җил дә юк, яңгыр да, җепшек кар да яумый. Әмма узган тәүлектәге бозлы яңгырны Башкала халкы әле бик озак онытмас. Башкала халкы гына да түгел, бөтен республикада кичә шундый хәл күзәтелде. Түбән Камада бозлы яңгыр кичке 6-дан соң ява башлады. Хәзер сәгать көндезге 12. Без Мәктәп бульвары урамында басып торабыз. Күргәнегезчә, мондагы тротуарлар һаман да көзге кебек ялтырый. Алар шугалакны хәтерләтә. Аларга һаман да ком сибелмәгән. Узган тәүлектә Түбән Кама үзәк хастаханәсенең травматология бүлегенә 32 кеше мөрәҗәгать иткән. Көчле бозлавык булу сәбәпле аларның саны гадәттәгедән артык. Иртәнге 7-дән төш вакытына кадәр генә дә бирегә 11 кеше килгән. не стоит заниматься в первую очередь самолечением. Үз белдегең белән дәваланырга ярамый. Урамда яки башка җирдә егылып имгәнгән чакта тиешле беренче ярдәмне күрсәтсеннәр һәм дөрес диагноз куеп дәваласыннар өчен травматология пунктына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бызлы яңгыр явашагын күпләр алдан ишеткән, шуңа да урамда көчле бызлавык буласын белеп әзерләнеп чыкканнар. Еләшәбез. Куда деваться? Иде карап торганда куркыныч чыккаштан еләштек. Олпан типен дөресен издирисен битен сәйенче әйтәсен монда. Таяй икән, таяна кулбасына ортырдан җыгылып. Советуют маленькими шажками, так и идем тихонечко. Зур итеп атламыйча әкренләп кенә йөрибез. Нишлисең бит, һава торышын без үзгәртә алмыйбыз. Яршалыда узган тәүлектә урамда егылып 70 кеше тән җәрәхәте алган. Кар яткан соңгы 10 көн эчендә ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенең травмпунктына 435 кеше мөрәҗәгать иткән. Аларның 12сен дәваланырга салганнар. Бызлавык вакытында егылып имгәнмәс өчен уңайлы аяк киеме кияргә киңәш итәләр. Бу нәтиҗәле саклану чараларының берсе. Казаннан һәм Түбән Камадан Рания Абдрахманова, Гөлнара Минниханова, Гадел Миндубаев, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы. Спорт белән шөгыльләнү мөмкинлегеннән мәхрүм калды. Казанда яшәүче студент егетләр безнең редакциягә шулай дип мөрәҗәгать итте. Алар буш вакытларында футбол һәм хоккей белән мавыга. Моңарчы Башкаланың 114нче мәктәбендәге спорт мәйданчыгында шөгыльләнгәннәр, төрле турнирларда катнашканнар. Тик быелның июленнән аларны уку йорты территориясенә кертми башлыйлар. Мәктәпләрдә иминлек чаралары көчәйтелә. Алар бик кыйма белән әйләндереп алына. Егетләр урамда кала. Спорт яраткан студент яшьләргә шөгыльләнү өчен башка урын бармы? Ни өчен универсиада мирасы саналган спорт сарайларына кирип булмый? Бу мәсьәләгә Рузель Шәрипов ачыклык кертергә тырышты. Менә хәзер ябып куйдылар. Керә дә алмыйбыз. Магнит карта аша гына кереп була. Футболда уйный алмыйбыз инде хәзер. Бу Казанның 104нче мәктәбе спорт мәйданчыгы. Элек бирдә Марсель Мөхәммәтҗанов дуслары белән бергә футбол уйный торган була. 15ләп студент егет туп типкән. Тик хәзер аларны спорт мәйданчыгына кертмиләр. Җәй көне монда решеткалар куйдылар инде. Шуның өчен хәзер дә без монда керә алмыйбыз инде. Шулай элекке вакыт шакларда шикелле уйный алмыйбыз. Уку йорты территориясендә атнага берничә тапкыр булса да шөгыльләнергә рөхсәт итсеннәр өчен мәктәп җитәкчелегенә дә мөрәҗәгать итеп карыйлар. Тик файдасы булмады диләр. Я им сказал, то, что я предоставлю список. Мәктәп территориясенә кереп футбол уйнаучыларның исемлеген дә бирә алабыз. Аларның һәрберсе өчен мин үзем җавап бирергә әзер дип тә карадык. Ләкин куркынычсызлык таләпләре буенча сезне кертергә ярамый диделәр. Мәктәп территориясенә чит кешеләр керергә тиеш түгел. Бу федераль закон тарафыннан тыела, ди Мәгариф һәм фән министрлыгы белгечләре. Федеральный закон об образовании. Россиянең мәгариф турындагы федераль законында уку йортларында балалар имин килеш белем һәм тәрбия алсын өчен шартлар булдыру кирәк диелгән. Аларның сәламәтлегенә зыян салынмаска тиешлеге ассызыкланган. Бу таләпләр үтәлсен өчен мәктәп территорияләренә чит кешеләрне кертергә ярамый.
Быел мәктәпләрдә иминлек чараларын тагын да көчәйттеләр. Шуңа да аларның территориясенә чит кешеләр кирип йөри алмый. Тик менә мәктәп мәйданчыкларында спорт белән шөгыльләнгән кешеләр хәзер нишләргә тиеш? Бу сорау белән без шәһәр мэриясына, республиканың спорт һәм яшьләр эшләре министрлыкларына мөрәҗәгать иттек, ләкин җавап бирүче булмады. 114-нче мәктәп янында урнашкан Бустан спорт үзәгенә дә мөрәҗәгать итеп карадык. Ул Казанда 2013 елда узган универсиада өчен төзелгән була. Дөньякүләм спорт чарасы үткәннән соң биредә югары уку йортлары студентлары шөгыльләнә башлый. Спорт мәйданчыгыннан мәхрүм калган егетләр монда бушлай футбол уйный аламы дигән сорауны Бустан спорт үзәге җитәкчелегенә бирдек. Җавап студентлар файдасына булмады. Например, у меня есть время во вторник 21:00, 22:30. Один час игры стоит 3700 рублей. Казанның Идел буе районында урнашкан башка спорт оешмалары белән дә элемтәгә чыктык. Аларда 1 сәгать шөгыльләнер өчен уртача 3000 сум акча кирәк. 10 кешегә бүлсәң, бер уенчыга 300 сум түләргә кирәк була. Футболчы егетләргә аена ким дигәндә 8 тапкыр шөгыльләнү мөһим. Моның өчен кирәк булган 2500 сум акча без студентлар өчен күп диялар. Сейчас мы с ребятами там заявляемся в турнир. Безгә мөрәҗәгать иткән егетләр командалары белән хәвәскәр футболчылар турнирларында да катнаша. Ләкин моның өчен мәйданчыкны арендага алырга кирәк. А сколько получается? 250 рублей. Студент егетләргә ярдәм йөзеннән юлланган сорауларыбызга җавап бирүче табылмады. Димәк, аларга спорт белән акча түләп кенә шөгыльләнәсе калган. Рүзәл Шарипов, Рамзил Гарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Казанда халыкара дәрәҗәдәге вакыйга Валдай фикер алышы клубының зур утырышы узды. Казанга Россиядән һәм Мисыр, Иран, Сербия, Пакистан, Малайзия кебек 8 чит илдән экспертлар җыелды. Сәясәтчеләр, дин белгечләре һәм төрле конфессия башлыклары. Әлеге очрашуның төп темасы дини төрлелек һәм милли бердәмлек дип атала. Кунакларны президент Рөстәм Миңнеханов онлайн сәламләде. Миңтимер Шәймиев шәхсән каршы алды. Нинди мөһим темалар турында сөйләшәләр? Гөлнәс Сәйфетдинова репортажы. Валдай клубы экспертлары Казанга беренче генә җыелмый, быелгы сөйләшүне уздыру урынына итеп башкала сайлануы да очраклы түгел ди оештыручылар. Татарстанда күп еллар дәвамында төрле дин, милләт вәкилләре дус тату яши. Быелгы дискуссияның темасы төрле булып та уртак тел таба алу, милли бердәмлек. Катнашучыларны видео элемтәше президент Рөстәм Миңнеханов сәламләде. Ул бүген фикер алыша торган мәсьәләләрнең Татарстан өчен бик якын булуын билгеләп үтте. Я рад приветствовать вас в Татарстане. Тема, которую вы планируете обсудить, очень близка для нашей республики. В Татарстане проживают представители более 170 национальностей. Следующий год в республике объявлен годом национальных традиций и культур. Уверен, что ваши авторитетные мнения и ценные советы, которые прозвучат на форуме, будут нам всем полезны. Миңтимер Шәймиевкә сүз биргәндә, аның бу өлкәдә зур тәҗрибәсен ассызыкладылар. Дәүләт киңәшчесе Яңарыш фондын булдыру тарихы белән таныштырды. Мондый проектларда халыкның теләп катнашуын билгеләп үтте. Болгар Зия утравы Казан Изгана иконасы соборын торгызу турында сөйләде. Соңгы 30 елда мәчет чиркәүләрнең саны 100 тапкырга артты ди ул. Мы возрождаем материальное наследие и одновременно обретаем духовность. Это взаимосвязанный процесс. Время обретения духовности нашей страны. Через что страна не проходила у нас, через какие войны, через какие, перипетии. Но делая, восстанавливая, тот единственный конфессиональный и национальный, мы очень много можем достичь. Күп милләтле һәм күп конфессияле җәмгыятьләрнең тутырыклылыгы нәрсәгә бәйле, моңа ничек ирешергә? Дәүләт вәкилләре, дин галимнәре, сәясәтчеләр, җәмәгать эшлеклеләре шул сорауларга җавап эзли. В условиях беспрецедентного санкционного давления Төрле шикләүләр басымында яшәгән чорда милләт һәм динара тынычлыкны ныгыту максаты беренче урынга чыга. Дини һәм этник күп төрлелек, традицион кыйммәтләргә таяну ул безнең җәмгыятьнең нигезе. Бу мәсьәләгә Татарстанда һәрвакыт зур игътибар бирелде. Позволяющий нам сохранить единство российского народа. Милли бердәмлек, толерантлык турындагы фикерләре белән төрле дин вәкилләре уртаклашты. В первую очередь, конечно, мы говорим о взаимоуважении.
Беренче чиратта үзара хөрмәт булырга тиеш. Кемгәдер түзеп тору түгел, хөрмәт ул гаиләдән үк башлана. Өлкәннәргә, халыкка, ватанга бу тәрбия җәмгыятьтә дә шагыла. Традицион диннәр алар әхлакый кыйммәтләр ягында. Әгәр ниндидер проблемалар бар икән, димәк без нидер эшләп бетермибез дигән сүз. Мы выросли в том, что согласие. Без үскәндә үк мәктәптә укыганда кемнең нинди милләттән булуын да белмәдек. Дистәләгән милләт баласы булса да, дус идек. Хәзер дә шулай дәвам итә. Бүгенге вазгыятьтә тагын да ныграк берләшү кирәк. Мусульман ислам сүзе сәлам сүзеннән килә, мир дигән сүз шулай бит. Ягъни безнең нигезебездә ул тынычлык дине, тыныч мөнәсәбәт куру ул динебездә бар. Игътибар итсәгез, мәсәлән, татарлар яисә мусульманнар күп булган җирләрдә тынычлык бар. Различие это прекрасно. Әгәр кеше бер-берсенә охшамаган икән, бу бик яхшы, моңа шатланырга, шул күп төрлектә яши белергә кирәк. Россия диннәр һәм конфессияләр арасындагы мөнәсәбәтләрнең үз рецептын булдыра. Һәм ул бөтен дөнья өчен үрнәк. Әмма моны башкаларга такмыйбыз. Экспертлар пленар утырышта һәм сессияләр барышында фикер алышты. Халыкара сәяси киеренкелекне киметүдә дини оешмаларның эшчәнлеге ничек йогынты ясый алуы хакында да сөйләштеләр. Гөлназ Сайфетдинова, Ләйсән Саитова, Владимир Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Кара Пулат операсы халыкара алтын трезини премиясендә алтын дипломга лайык булды. Дәрәҗәле бүләкне Дәүләт Эрмитажының генераль директоры Михаил Петровский тапшырган. Исегезгә төшерәбез, бу җәйдәлеге операны ачык һавада да сәхнәләштерделәр. Ул тамашачыга борынгы Болгар җирендә тәкъдим ителде. Декорацияләр итеп Кара Пулатның үзен кулландылар. Махсус утлар һәм видео манзара операның тамашачыга тәэсирен тагын да арттырды. Кара Пулат белән бәйле риваятләрне моннан 8 ел элек Татарстанның халык шагыйре Ринат Харис өйрәнә башлый һәм аның либреттосын иҗат итә. Танылган композиторы Эльмира Низамов сүзләрен кигә сала. Аксак Тимер тарафыннан Кара Пулатта яндырып үтерелгән 12 кыз турындагы опера шул рәвешле дөнья күрә. Халыкара дәрәҗәдә шулай югары бәяләнүе бу операны таныту буенча көч куйган иҗат әһелләренең чираттагы зур уңышы. Иртәгә бөтен дөнья буйлап татарча диктант язачаклар. Үз белемнәре милләттәшләребез 3 көн дәвамында сыный ала. Диктантны көндезге 11дә махсус урыннарга барып, шулай ук онлайн язып була. Ана теленең гыйлем дәрәҗәсен сынап карау мөмкинлеге теләгән һәр кемгә бирелә. Моның өчен диктант татар дип аталган сайтта теркәлергә һәм диктант язасы урыны сайларга кирәк. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов бүген халыкны әлеге чарада катнашырга чакырды. Социаль челтәрдәге сәхифәсендә ул бу хакта ролик урнаштырып, татарча диктант акциясына кушылыгыз дип язган. Исегезгә төшерәбез, татар телендә диктантны беренче тапкыр 2016 елда язганнар иде. Ул вакытта 600 кеше катнашса, узган ел кулына каләм алучыларның саны миллионнан артып китте. ТНВ һәм ТНВ Планета каналлары татарча диктант язучыларны 3 көн дәвамында көндезге 11дә турдан-тур эфирда күрсәтәчәк. Бүген Алексей Песошин Кениту КАИның попечительләр советы утырышын уздырды. Анда дәүләт органнары, илнең һәм республиканың алдынгы предприятиеләре һәм сәнәгать үзәкләре хезмәткәрләре катнашты. Бу мондый составта узган беренче киңәшмә. Бирдә оештыру мәсьәләләре карала, узган елгы эшчәнлеккә нәтиҗә ясалып, киләсе елга бурычлар билгеләнде. Алга таба попечительләр советы утырышы 3 айга бер тапкыр оештырылачак. Бүген Яшел Үзән районында Советлар Союзы геройы Николай Волосновка истәлек токтасы ачылды. Герой исеме аңа 19 яшендә һәлак булганнан соң бирелә. Егет Бөек Ватан сугышы елларында пулемет полкын җитәкләгән. 1945 елның апрелендә Белоруссия фронтында аның гаскәре дошман һөҗүмен туктатып кала алган. Хәтер токтасын Кадетлар интернат мәктәбе бинасы диварында урнаштырдылар. Ул 2014 елдан Николай Волоснов исемен йөртә. 9 декабрь Ватан геройлары көне алдыннан Орча, Тамагы районнарында һәм Түбән Камада 4 истәлек токтасы куелачак. Казан үзәгендә бүген ашыгыч хезмәтләрнең өйрәнүе узды. Аның сценарий буенча суд приставлары федераль хезмәтенең Татарстандагы идарәсе бинасы эченә шартлаткыч матдә тутырылган шешә ыргытканнар. Ул яна башлаган. Бина эчендәге кешеләрне чыгаралар, аңын югалткан хезмәткәрнең гомерен саклап калырга кирәк. Өйрәнүләрдә 100дән артык кеше, хукук сакчылары, янгын сүндерүчеләр, коткаручылар, табиблар катнашты. Куелган бурычны үтәп чыга алдылармы? Өйрәнүләр барышын Илдар Сефиуллин күзәтте. Өйрәнүләрнең сценарий буенча урамнан узып баручы билгесез зат Казанның Рөстәм Яхин урамындагы суд приставлары бинасы тәрәзәсенә яна торган сыйыкча тутырылган савыт ыргытып китә. Бу хәл турында бина эчендәгеләр үзләренең кизү туры бүлегенә хәбәр итте. Хәвеф тимәсенә басып, махсус хезмәтләрне чакырталар.
Бина эчендә гадәттән тыш хәл булуы ачыклангач, менә бу суд приставларына керә торган төп ишек ички яктан бикләп куела. Анда урамнан бер кеше дә кергә тиеш түгел. Ә инде бина эчендә калган барлык хезмәткәрләр бинаның икенче ягындагы запас ишектән урамга чыгарыла. Мондый очракта бина эчендә беркем дә калырга тиеш түгел, тик бер хезмәткәр төтен белән агуланган. Ул хәлсез бүлмәдән үзе генә чыга алмый. Янгында тәрәзәләрне ачарга ярамый дип белгечләр. Җил керсә, бина эчендәге ут көчәя. Санаулы минутлар içinde янгын сөндерүчеләр, ашыгыч медицина ярдәме күрсәтүчеләр килеп җитте. Тәртип сакчылары бинаны камап ала. Коткаручылар противогаз киеп, төтен белән агуланучыны алып чыгарга керәләр. Ул инде аңын югалткан. Бу кешенең гомерен саклап калу өчен тиз арада тиешле чаралар күрелә. В ходе учения отработали вопросы эвакуации сотрудников управления. Бина эченнән хезмәткәрләрне эвакуацияләдек. Бүлмәдә калган бер кешене коткара алдык. Янгын тулысынча сүндерелде. Куелган бурычны тулысынча үтәп чыктык. Зыян күрүчене ашыгыч медицина ярдәм машинасы белән алып китәләр. Мондый өйрәнү күнекмәләре бик мөһим дип бирдәге хезмәткәрләр. Өлкән лейтенант Динар Латипов әлеге коллективта 7 ел эшли. Өйрәнүләрдә даими катнаша. Бүген ул беренче тапкыр зыян күрүче ролендә. Тәрәзәне ватып, кемдер анда шартлатка шашырды. Вот шун. Минем башым әйләнеп китте дә инде. Шунда кабинетта торып калдым. Калган хезмәткәрләр алар киттеләр инде. Әзерлек кирәк шулай бит. Кирәк инде, я, ул булып торырга тиеш. Бу өйрәнүләрдә барлык көч структуралары, коткаручы, янгын сөндерүчеләр, медицина хезмәткәрләре барлыгы 100дән артык кеше катнашты. Прошли плановые учения по действиям в чрезвычайной ситуации. Бу план буенча уза торган өйрәнүләр, аның максаты гадәттән тыш хәлләрдә югалып калмау, нишләргә кирәклеген белү. Кизү торучы хезмәткәрләр бинадагы кешеләрне урамга алып чыга алды. Без барлык көч структуралары белән элемтәгә кереп шундый уртак өйрәнү уздырдык. Аның нәтиҗәсе канәгатьләнерлек. Мондый күнекмәләр 4 айга бер мәртәбә барлык махсус хезмәтләр белән берлектә оештырыла. Күнекмәләр төгәлләнгәннән соң барысы бергә җыелып башкарылган эшкә нәтиҗә ясый. Суд приставы хезмәткәрләре бүлмәләренә кереп үз эшен дәвам итте. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Текшеру комитеты һәм прокуратура беренче группа инвалидка хезмәт күрсәтүдән баш тартучыларны текшерә. Физик мөмкинлеге чикле кеше ни өчен бушлай бирелергә тиешле әйберләрне үз акчасына сатып ала. Моторда бүген реальное время интернет газета язып чыкты. Бүген Әлмәттә 3D модельләштерү буенча ил күләмендәге хакатон башланды. Анда Россиянең 10га якын төбәгеннән катнашучылар җыелган. Оештыручыларның төп максаты мәгълүмати технологияләр, цифралы проектлар белән идарә итү һәм дизайн эшчәнлегендә талантлы яшьләрне ачыклау һәм аларга бу юнәлештә үсеш өчен ярдәм итү. Хакатонда катнашучыларга мөстәкыйль рәвештә 3D модель проектларга һәм шуны эшләргә тиеш. Командаларга үз проектларының тормыштагы әһәмиятен дә раслау шарт. Һәр командада 3 кеше катнаша. Конкурс Әлмәтнең политехник техникумында уза. Нәтиҗәләре иртәгә билгеле булачак. Беспилотники сейчас очень часто где используются. Хәзер бит пилотсыз оча торган җайланмалар бик еш кулланыла. Без аларның киләчәк модельләре турында уйлыйбыз. Әйтик, ничек очарлар, төзелеше, формасы нинди булачак. Шул юнәлештә эшлибез. 3D моделирование – это и пласты моделируем уже, и в строительстве моделируем. Модельләштерү төзелештә дә башка тармакларда да кулланыла. Тешләр дә модельләштерелә. Бу юнәлештә эшләүче белгечләр бөтен нечкәлекләрне белергә тиеш. Кешелекнең алга таба үсешендә 3D модельләштерү бик мөһим. Татарстанда һава шарында очу буенча дөнья рекорды куярга җыеналар. Моның өчен 7000 кубометр зурлыктагы аэростат алганнар. Рекорд теркәлсен өчен 70 сәгатьтән артык күктә булырга кирәк. Ул якынча 3 көн дигән сүз. Мондый тәвәккәл адымны киләсе елның февралендә Әрмәнстан очучысы Наири Барсигян белән Россия пилоты Сергей Баженов ясарга тиеш. Быел февральдә алар бер рекорд куйган иде инде. 4000 кубометр зурлыктагы һава шарында 34 сәгать 39 минут очтылар. Алар ул чакта Татарстанның Зөя утрау шәһәрчегеннән күтәрелергә теләгән. Әмма безнең республикада һава шартлары начар булу сәбәпле Оренбургтан Башкортстанга очканнар. Этот вид туризма он новый. Һава шарында очу Татарстанның туристлык өлкәсендәге яңа, әмма өметле юнәлеш. Мондый күңелләүчеләр өчен нигездә Зөя утрау шәһәрчеген, Болгарны, Алабуга һәм Кама-Томага районнарындагы иң матур урыннарны сайлыйлар. Аэростатта очарга дип Татарстанга башка төбәкләрдән дә килә башладылар. Андый кешеләр музейларына да бара, шәһәр белән таныша, туристларны күбрәк җәлеп итү өчен яхшы юнәлеш. Сез Татарстан хәбәрләре белән таныштыгыз. Кичләрегез хәерле булсын, сау булыгыз. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк.
С дебетовой карты «Мир» Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Теперь присоединиться к электрическим сетям проще, чем кажется. Зайдите на сайт сетевой компании, авторизуйтесь, подайте заявку на техприсоединение и следите за ее исполнением с мобильного устройства. Сетевая компания с заботой о каждом, с энергией для всех. Успейте купить квартиру в Казани без удорожания. В ипотеку по ставке 1,9%. Акбарсдом. Дом там, где мы. Звони 212 26 76. Сезон норковых шуб открыт. В Мехамании норковые шубы с капюшоном всего 65 тысяч рублей. Мехамания. ТРК Паркхаус. Внедорожники премиум-класса Exit в Канавто. Exit VX от 4 миллионов 169 тысяч 900 рублей. 7 лет гарантии. Подробности в Exit Центр Канавто. 555 55 55. Exit. Born for more. Карта забота платежной системы «Мир» от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Казанский цирк представляет с 22 октября белорусская цирковая программа «Мост». Центр интегративной психотерапии «Эра». Профессиональная наркология. Анонимно. Круглосуточно. Улица Закиева, 4. Телефон 265 99 11. Мәскәү Қаршал Космос концертлар залында Салават концертлары 3 декабрь bir көндә 2 тамаша 34 сезон башлана 14 сәгатьтә һәм 19 сәгатьтә. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. В магазине «Улыбка радуги» «Черная пятница». 25 и 26 ноября скидка 40% на 1000 товаров. Только по карте покупателя. Акционерное общество «Тата Агролизинг» запускает программу «Трейд-ин». Обменяй выгодно старый комбайн на новый. Подробности по телефону 203 86 02. Новогоднее предложение от консультативно-диагностического центра «Барсмед». Только до конца декабря успейте пройти расширенный МРТ-скрининг всего тела за 7900 рублей. 5 декабрьдан 11-на кадәр Казанда һөнәр. 14-нче бөтен Россия яшь режиссура фестивале. 7 көн дәвамында 8 театраль мәйданчыкта Россия һәм Татарстанның 15 театр коллективының иң үзенчәлекле 19 спектакле сезнең өчен. Рәхим итегез. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Циклон йогынтысында җөмһүриятебездә тотырыксыз һава торышы урнашты. Яндекс погода мәгълүматы буенча, көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакай Әлмәттә болытлы, җепшек кар явачак, 4 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада сүрән көн температура 3 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида болытлы, явым-төшемнәр 5 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатыштан Арча-Кукмара Балтачта кар явачак, температура 4 градус. Көньяк көнбатышта Булгарбай Чүпрәлдә югыш кар көтелә 3 градус салкын. Чиста Нурлат Мамадышта болытлы, явым-төшемнәр, температура нибары 2 градус салкын. Юлларда бозлау һәм кар көртләре зинһар өчен сак булыгыз. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Айверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантиялары һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Квартиры с чистовой отделкой для тех, кто выбирает жизнь в новом формате. Жилой комплекс «Город-парк. Новые горки». 2 677 677.
Горки Әмәт паркы һәм Горки метросы янындагы новый Горки шәһәр паркы торак комплексында кулланышка тапшырылган һәм төзелеп килүче кирпеч йортларда фатирлар чиста һәм дизайнер эшләнмәләре белән тәкъдим ителә. Толырак мәгълүмат 2677 телефоны буенча Гранд төзелеш компаниясе. Мәркәзебез Казанда болытлы явым-төшемнәр көтелә. Температура көндез 3-5 градус салкын, җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 769 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 91%. Җирнең магнит кырытыныш. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Безнең каналда калыгыз.